Черемшән районында Кызыл Чишмә дигән авыл бар. Калган 8 йортка бәләкәй мәчете бар. Авыл уртасында мәчет басып тора ялгыз булып. Кайтучылар намазга керсәләр, кала мәчет шатланып. Яңгырап китте азан сүзләре, Аллаһы Тәгаләне олылап. Калтырап куйды күңелләрем, ишетә азанны мәчетебез бик сирәк. Мәчеттә салкын булса да, әти-әниләр намазга бастылар. Фонарик яктыртып, ахырдан Коръән укыдылар. Куе урман арасында чылтырап ага чишмәсе. Кешенең дә гомере уза, китә, мәңгелеккә ябыла капкасы. Әйдәгез, туганнар, кардәшләрем, онытмыйк төп тамырларны. Авылыбызга ешрак кайтып, шатландырыйк әби-бабайларны.